Мәхәббәтем сиңа булган, яшереп йөрим иркәм. Сөюем ялкынында мин янамын белсәң икән. Сине сөя карашларың, ничек аңлатыйм икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барыйм икән. Сине сөя карашларың, ничек аңлатыйм икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барыйм икән. Әллә инде күңелемне аңламыйча йөрисең? Мәхәббәтнең эшләрендә януымны күрмисең? Сине сөя карашларың, ничек аңлатыйм икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барыйм икән. Сине сөя карашларың, ничек аңлатыйм икән. Яннарыңа ничек итеп мин үзем барыйм икән. Барыбер тик мине генә күр